Быйыл балалар арасында узган байык бию телевизион конкурсында Әбиялил районы Байым урта мәктәбе укучысы Денис Әхмәтов генерал Игзаковты башкарып гран-при яулады. Биюде мәдәният йорты художество итәкчесе Вәлит Мөхәммәд сәхнәгә куйган. Бүген улар безнең студиябызда кунакта. Хәерле иртә. Һаумагыз. Һаумагыз. Без Денисте тәэсиратта котлабыз еңүең белән. Рәхмәт. Еңүеңә ышандыңмы? Ышандым. Аха. Күп мәгъләмдәң инде бу конкурска. Өс көндә миңа Вәлит ага шул Игзаков генералды бию алды инде. Аха. Үз көндә һалынган бию. Әни өчен улай капылган сықты. Биюдің технический яктан эшләнелгән эше үз көн эчендә булды инде әлбәттә. Калган яктары уже теге адактан характер, башка нәйдәрестән һоңрак уже яйдап эш дәвамында 3 ай тирәһе әзерләнгән. Һин элегрәк менә шу байыкта карай торгайның. Карай торган мин өлкәннәрнең генә байын карай торган, бәлкәйләрнең байын белмәй торгайным. Аха. Бәлкәйләр яңгырак сыкты шул. Ай. Шуннан өлкәннәргә караганда менә мин өлкәнәйһәм, мин дә катнашырмын дип уйлый торгайныңмы? Ай. Аха. Һәм балаларның байыгысы кыз мөгаем кылганыңдыр. Кылгандым монда. Әйбәт бейләр. Нисәнче класста укыйм? Мин 5кә күсәм. Аха. Нисен менә бию менән шөгыльләнә башладың? Бер спорт төрен һәламаның йөрмө? Йөр кыдык түгел. Биюде мин интәүлә музыкаль рәхмәне килде инде. Шунда йөрүне мин интәүлә. Шан әсәем клубка эшкә төшкәч, мин әсәем дигән йөрәштәнем. Шуннан мине вә Нури Нәфсивайга китте. Барып Перовский биюен халдыртты. Аха. Кем халды? Илнур Една. Аха. Унан соң Перовский биюен алгач, шул Вәлит агай мине байыкка катнаштырга алды. Беренче елда катнашып, без ага технический яктан бик авыр гына булган бию алгайнык. Адак инде ул елында үткәреп өлгереп булманы, балалар күбине һәрберенә айрым игътибар бүләргә кирәк. Мин уйлайм, етинкерәмәгәндер игътибар сакканатып. Икенче елна моны инде Аллага шөкер, тәүдә үзебезнең район буенча иңеп сыктык. Соңыннан инде моны Морадымга килеп Күгәрсен районында онда иңеп кайттык. Аллага шөкер, зур рәхмәт әйтәбез инде үзебезнең глава администрацияга анда теге Сыңгыдов Рим Хатыбаловна Сәнгать аңлаган кеше буларак. Яли Насиповичка улар матди яктан да ярдәм иттеләр. Шулай ук директорыбызга, үзебезнең Марс Сәйит Галинга. Улар бездә бүтән яктапта бар условияларды бар итеп тордылар инде. Аяктан хараганда ла, ничек кенә караһаң да. Денис монда бейгәндә шу конкурста башка үзеңнең тифсирдарың белән, тиңдәшләрең белән аралашып, уларның бейүен күзәттеңме? Акшанымы улардыкка? Акшаны. Һинекенән яхшырак дип күрдеңме әллә хөртүрәкме? Әллә белмәйм, мин жюри түгел дә инде. Акыллы малай, жюри түгел, дөрес. Кешенең эшен баһалагансы, үз эшеңне генә белеп кирәк. Дөрес әйтәң, Денис. Менә Вәлит агай, бай мәктәп укучылары гомум әйткәндә, бию менән шөгыльләнүгә ничә кирәк? Бию менән шөгыльләнүгә мин бында Байымга эшкә килгәндән алып анда алдан шатлык исемле балалар ансамбле, ул образцовый ансамбль. Алдан ук бар ине. Мин килгәндә Рима Вәли кызы Таһирова исемле апай алып бара торган уны. База бик көчле, ысынлап та 35 ел аларның историясы бар. Электән телевидениега, радиога килеп йөргән булгандар. Шул Мына мин килгәндән алып, кана әйткәндә лә байык конкурсын үзебездә мына 4нче ел үткәрә башлаган инде Әбиялилдә. 4 ел рәттән Аллага шөкер бездекеләр катнашып киләләр. Ел һайын дигәндәй республиканскийга сыгып, шул я булмаһа теге номинациялар, я булмаһа 3нче Былтыр Илдар Шакиров исемле егетебез беренче урын алып кайткайны. 16 яшькә хәтләмгеләр арасында инде. Менә быел ниһаять иң бөек баһа бирделәр, Аллага шөкер. Шундайрак булды инде. Денис, менә жюри турында һөйләп шаныклап әйтте.
Жюри тыңлау бултырһаң, кайһы вакытта шундай-шундайрак теге дәгъвалар белдерә бит, үзләренең фикерләрен җиткерә, теләкләр әйтәләр. Менә жюриның әйткән сүзләреннән һин иң хәтердә калган нимәкәй? Иң хәтердә калганым кызларның резкий движениялар эшләгән. Эшләмә дип әйттеләр. Ул менә мин хәтерләйм, ул ниндидер райондыклар булды. Егетләрне караганда кызлары ныграк шәбердә кыбырлай дигән мин әллә хәтердә калган. Ә менә һиңә карата әйткәне? Миңа ни? Теге кызлар теге элекдәй булган өчен хөрт кенә теге анау. Бәләкәй генә. Әйе. Кулдары йомшак кына булган өчен дә. Теге кызлар резкий движенияларда эшләверләр. Үзенә аның бер-ике замечание булды. Теге сәхнәне тутырып бей дип әйтә торгас, ысынлап та сәхнәгә хыймай йөреп бейгән өчен нык ситкә сыкмаска тырыштып, 2 тапкыр режиссерлар, жюрилар шайтып әйтә торгайны, Моратымга килгәстә шулай итеп берничә тапкыр замечание. Денис Нәбиелдәрсә куласы хыймай йөреп бейдә куя. Һеҙҙең әйткәндәй, мәҙәни йортонда менә шу байыҡҡа килеп бейерлек, әҙерләнерлек урын, майдан, сәхнәләр бармы? Безнең сәхнә уртаса дип әйтерлек инде. Базовый уровень бездә, Аллаға шөкөр, яхшы гына. Безнең мәдәниәт бүлеге мөдире Гөлшат Зинат кызы бүтән яктан да ярдәм итеп тора. Нимә генә һорасак та, Аллаға шөкөр, урындарды кайда нисек икән вакытын билдәләп, матди яктан да, материаль яктан да кирәк икән эшләтеп, бүтәнелә ыңгай гына карап торалар, Аллаға шөкөр. Бүтән яктан да әйткәндә, шундай руссалап әйткәндә покровительдер булганда, Аллаға шөкөр, еңеүгә юл әзер инде. Менә ул хореографтар әлбәттә үзләренсә спортчыларда тренер тәрбияләгәндә, һеҙҙә менә хореографтар бит Денис. Менә Валит агай әйткән бүтән булган хәрәкәтте, бүтән булган теге мимикалар дип әйтәбез, хәрәкәтте үтәһеңме, әллә Валит агайның әйткәндәре мен килешмәгән урындарында килеп сыгамы? Юк, үтәйем. Бүтәндә тыңлайһыңмы? Яңгыйып киткән саклар буламы? Менә шул эшләмәс кирәк инде уйлаган саклар буламы? Юк, булмай. Нисек дип әйткәндә инде, әзрәк кенә булғылап ала инде. Теге бала кеше бит алар арый, нимә дигәндә. Көненә 2 сәгать, 2 сәгать ярым шөгыльләнер өчен арасында исмаһам 1 сәгатьме теге ялда биреп алу кирәк була. Шуга кайбердә обедка хәтлем эшләгәндән һуң, төштән һуңга тагыла кискелеккә сакырып куя торгайным инде. Шундайрак осрактар була торды инде әзрәк. Булай эшлекле, егәрле малай, характерды ысынлап та генерал Игзаковның асып халды, минеңсә инде. Башка тагы ниндирәк бөйүләрдә әле халдыраһыңмы, әллә халдырга теләк бармы? Мен Валит агай Циолковский сават машалам тиненде. Багада иман тидер. Әлбәттә. Бөйү халганда ниндирәк алымдар кулланаһыз? Һәрбер баланың үзенчә бер төрле характеры бар бит инде. Береһенә бер төрдә әйткән охшай, береһенә икенче төрдә әйткән охшай. Кемдергәләр елмаеп, теге каты эндәшмәй генә теге әйткәнде яраталар. Кайберәүләргә каты итеп әйтмәһәң аңламайдар. Шул төрдәһенә төрдәсә килеп сыга инде. Шул ата-әсәләр белән бергәләп кәңәшләшеп, нисегрәк теге характеры ниндәйрәк икәнен белеп, теге үзең күреп тә тораһың бит инде, карап коллектив арасында нисек йөри балалар. Шуларды карап белеп, әкренләп кенә үзеңсә шул юл халып алаһың инде. Бер ыңгайдан гына әлбәттә килеп сыкмай. Денис, менә һин әгәр дә игътибар итсәң, бейүселәр бейеп сыккандан һуң, уларга жюри бик шундай теләктәрен әйтә, катгый гына әйтеп әйтә. Алып барысы Рита апайгыз бик якташа, ул бейүселәр яклы бит инде. Һин менә бергә сыкканда ошо Рита апайгыздың ниндәйдер теге яклашуын тойдыңмы? Тоеп сыктыңмы? Жюринан куркмадыңмы? Жюринан куркмайынса сыгып, демәк, менә әгәр дә куркып сыксаң, бәлки гран-при алмаста алырны, шулай бит белтәгә. Әлбәттә ул теге курку, сак кына курку булһа, теге неуверенность дип әйтәләр инде руслап.
сак кына каушау булга инде ысынлап та яңылышып бейіп сығуың ихтимал. Анда шундай яңылыштыктар болган булды. Кайсы бир урындарда сахнанын тайга карак урундары ла бар эне. Шул урундарды ярай вакытында алданыраак көрүп калып, урунун көрсөтүп, шунда бармаска тырыш, бунда бармаска тырыш деп тирияктап йөрүп, разведка яһап сахнага кем кайда бейгенде несе керек яңылыш тайып кете экенин көрүп, шул жерлерге барма деп алдан ук бээрге сыгырдан шул бир 3 номер калгасмы экен, бар урунун көрсөтүп әйтип киттим. Аллага шүкүр, тайып йыгылманы, буна тентип бейип сыкты. Денис, бүгүн сен мына бүт республика карап отур, анау камерага карап, өзүң якындарыңа бүтөне эле кимге салам эткериң келе, салам тапшыра алам. Рахмет. Мен өлөсөйүмө, Олатайыма, Альфия апайга, Байым ауылының Марс апаға инде, Юлия апайға и Гүлфаринайга. Бүтөне эле көп салам. Көп салам. Мына шулай мен де телевизор арасын хатырына төшүрөтөм. Бүгүн биз Тура эфир студиясында балалар арасында өткөрүлгөн Байык телевизион конкурсунун гран-при яулоосу Әбиялил районы Байым орта мектеби окуучусу Денис Ахматов менен шулай ук Мәдәният йорты художество редакция Валид Мөхәммәтшев әңгәмәләштек. Әбиялдер Мөхәммәт Галинга Әбиялдәргә афарин тибез, һәр вакыт үзегездә хынат баскы дигән ышаныстабыз. Рәхмәт безнең студиябызга килгәнегезгә. Әлегә Денис башкаруында бейүзе карап алайык, әйдәгез. Әбиялил районы бейүзеһе Денис Ахматов тамашачыларга генерал Игзаков бейүен бүләгедә. Җитәкчесе Валид Мөхәммәт Галин. Бейүзе сәхнәгә Гәүдәт Бикбирдин куйган.